Минзәлә Сабантуйның абсолют батырын билгеләр өчен келәмгә чакырдык без Хәмидуллин Рөстәм, кызыл сөлгеле көрәшче. Ул безнең инде спорт остасына кандидат булып тора. Инде безнең олылар арасында команданың тренеры да булып тора. Олылар, олы көрәшчеләр арасында, мужиклар арасында ул безнең команданың тренеры да булып тора. Хәмидуллин Рөстәм, кызыл сөлгеле көрәшче, алкышлар бирик әле, әйдәгез әле, дуслар. Аның көндәше, спорт остасы, Кадрәк авылыннан Камалов Илнур. Камалов Илнур, әйткәнебезчә, 100 килограммга кадәр үлчәү авырлыгында беренче урында калды. Һәм аның көндәше Хәмидуллин Рөстәм 90 килограммга кадәр үлчәү авырлыгында чемпион калган җегет. Аларның инде безнең Әйдәгез, без сезнең белән бергәләшеп инде Тәкәләрне алып килә торабыз һәм инде безнең бөтен соңгы көрәш, дуслар, соңгы көрәш һәм инде барлык призерларны да чакырабыз мәйдан кырыена. Һәм инде без аларны тизеп бастыргачтан бөтенебезне чакырып. Бер балл, яшел сөлгеле көрәшчегә бер балл. Направо ходи. Әйдәгез, дуслар. Әйе, әйе. Дуслар, инде без таныштырып дәвам итәбез. Камалов Илнур инде безнең легендарный Данил абыйның, Данил Загидуловичның бу ел инде 70 яшьлек юбилей булып китте бит инде. Инде Камалов Илнур ул безнең инде Данил абыйның беренче тренер булып тора. Камалов Илнурның Кадрәк авылыннан, Кадрәк авылыннан инде безнең Минзәлә җирлегендә иң күп спорт остасы чыккан җирлек. Иң күп спорт осталары чыккан җирлек, дуслар, Кадрәк авылы. Аның тренерына быел 70 яшь булды. Данил абыйга инде без аның призларына көрәш үткәрдек. Көрәш үткәрдек. Бер балл Хамидуллин Рөстәм. Хамидуллин Рөстәмгә бер балл. Ике минутка көрәш бар. Өчкә бер. Камалов файдасына. Әйдәгез, көрәшәбез. Исәп өчкә бер Камалов файдасына. 10 секунд вакыт кына әле көрәштеләр. Әле яңадан рәхәтләнеп минут ярым, минутта 50 секунд әле көрәшәселәр бар. Бер нәрсә дә юк. Берсе атырга маташты, берсе аягында калды. Ул вакыт. Әйдәгез, 25 килограмм, 35 килограмм, 45 килограмм, 55 килограмм һәм 55 килограммнан югары үлчәү авырлыгындагы көрәшчеләренә һәм инде 40 килограмм, 50 килограмм, 50 килограммнан келәм хуҗасы. Ике балл. Менә. Ике балл, дуслар, чиста ук булып җитмәде, шулай ук. Бишкә бер исәп, бишкә бер исәп. Аның арасында действие булды, шуңа кисәтү юк. Әйдәгез, бөтенегезне дә чакырабыз монда. Айбулдин! Канди! Действие красному! Действие красному! Әйдәгез, э, дуслар. 10 секунд калды. Ике! Бер нәрсә дә юк. Вакыт. Баллар исәбе белән Сабан туебызның Минзәлә шәһәренең Сабан туеның абсолют батыры булып Камалов Илнур булды. Дуслар, икенче урында Хамидуллин Рөстәм. Менә шушылай иттереп, менә шушы Әйдә, Хамидуллинны да, Хамидуллинны да, дуслар, Хамидуллинны да сөябез, әйдәгез әле. Әйдә, әйдә.